зампремьера болған сақта. Шулар 45 мыңға түшіріп мәктәпләрне яптылар. Хәзер шуларды кире безгә күтәрер керек. Федераль кимәлдә булалар. Татарстанда федераль кимәлдән 30%-ка күбрәк акча бүленә. Алар шуны үзләренең республика бюджетында да бирик. Ә безнең депутатлар ярай безнең малайда һәйбәт депутатлар. Без алардан эшләтергә талап итәбез. Эшләтергә, чтобы безнең халкыбызның киләчәге булсын. Бүгенге кимәлегенә калмаһын, ә югарырак кимәлгә күтәрелсен. Бөтенлегә килгәнегез өчен зур рәхмәт, рухын көчле булсын. Иманыңыз саклансын, киләчәктә бергәләп матур килә тормышка аяк басарга язсын. Рәхмәт барыгызга. Где этот парень? Подождите! Что это? Иди сюда! Иди сюда! Иди сюда! Тебя как зовут? Ты как зовут? Покажи. Улица Зорка, 36, Слава! Слава, иди сюда! Успокойся! Иди сюда! Я с провокаторами не разговариваю! Я не разговариваю с провокаторами! Не отойди, я еще раз говорю. Не надо, иди сюда. Слушай, сам иди сюда. Найдешь, потом найдешь. А он не прячешь. Не Ты что ли руки заберешь? Значит, секундочку. Внимание! Секундочку, Исмагилов меня сейчас ударил. Ага. Иди сюда, Исмагилов. Ты толстошок, ты где на? Иди сюда. Иди сюда, я сказал. Ты понял, что ты сделал?